Ola dostum, bugün men seni eng tinish illarning birisine Costa Rica'ga chaqiraman. 2011. Relax, hay que llevarla suave. Relax, la vida hay que llevarla relax. Relax, hay que llevarla el cuello. Costa Rica Урта Американың eng kichkina davlatlarining birisi. Kartaga e'tibor etsek, u ikki kontinentni, Kөньяк һәм Төньяк Американы тоташтырып тора кебек. Көнчыгыштан ул Кариб диңгезе, ә Көньяк һәм Көнчыгыштан Тын океаны белән юыла. Башкаласы Сан-Хосе шәһәре һәм биредә илнең ярты халкы яши икән. Хәзер бераз гына тарих битләренә күз салырга тәкъдим итәм. Америка булгач, сез Коста-Риканы кем ачканын беләсездер инде дип уйлыйм. Әйе, аны 1502 елда Христофор Колумб ача. Бөтен матурлыкны күргәннән соң, ул беренче эш итеп, бай яр буе дип кычкырып җибәрә. Аның испанчага тәрҗемәсе Коста-Рика. Анда яшәүче җирле халык та Колумбка бурычлы калмый. Акча берәмлеген аның исеме белән Колон дип атый. Әйе, дөрес ишеттең. Колумб түгел, ә нәкъ менә Колон. Чөнки испанча сәяхәтченең исеме Кристобаль Колон була икән. Шуны әйтергә кирәк. 19 гасырга кадәр Коста-Рика Испания колониясе була. Шунлыктан анда испан теле дәүләт теле булып санала. Коста-Рика бөтен Америкада бердән-бер сугышларда катнашудан баш тарткан нейтраль дәүләт. Кызык инде, андагы егетләрнең армия турында уйлаганнары да юк. Һәм бүгенге көндә Коста-Рика иң тыныч илләренең берсе. Анда яшәүчеләр гүзәллек белән хозурланып, регги тыңлап, экологик яктан чиста җиләк-җимешләр ашап, табигать белән гармониядә яшиләр. Дәүләтнең девизы да хәтта «Pura vida» искиткеч тормыш. Шунысы кызык, биредә сезнең берәр нинди проблемагыз килеп чыга икән, аны шишәргә беркем дә ашыкмаячак. Гомумән, бу илдә кешеләр бер кайчан да ашыкмыйча үз рәхәтенә әкрен темпта яши. Коста-Риканың флора белән фаунасы бик бай. Кечкенә генә территориядә бик күп җәнлекләр яши. Мәсәлән, Танагра, Тукан, Ленивец, Кариб диңгезе пиратлары киносындагы кызыл ара тутой кошы, ягуар, калибри, енот бу исемлекне шиксез дәвам итеп була. Һәм иң кызыгы, син аларны милли паркларда, тыюлыкларда гына түгел, хәтта юл уртасында да күрә аласың. Шулай ук анда таш бакалар утравы бар. Әлеге утрауда син зур таш бакаларны күрүдән кала, акулалар белән дә йөзә аласың. Кыюлыгың җитсә билгеле, таш бакалар утравыннан ерак түгел, кокос утравы урнашкан. Исеме бик кызык, шулаймы? Кокос утравы дөньядагы кеше яшәми торган иң зур утрау. Остров Сокровищ романындагы капитан Флинт пират хәзинәсен нәкъ шунда яшергән. Һәм әлегә аларны бер кеше дә тапмаган. Димәк, достым, безнең өчен әле мөмкинлек бар. Коста-Рикада Спилбергның танылган парк юрского периода киносы төшерелгән. Джунглилар арасында әле һаман да каучуктан ясалган динозавр сыннары тора. Туристлар өчен автобус экскурсияләре каралган. Әйткәнемчә, Коста-Рикада вулканнар, мәгарәләр, милли парклар, тыюлыклар күп. Дәүләт табигатьне саклауга зур игътибар бирә. Нәкъ шул табигать күп туристларны җәлеп итә дә инде. Мин дә, мәсәлән, мегаполис урынына бер тапкыр булса да вулканга менүне сайлар идем. Ә аның түбәсеннән әле шундый матур күренеш тә ачылса. Синең бер юлы Тын океанын, Кариб диңгезен һәм әле өстәвенә тагын бер вулканны күрәсең килә икән, Коста-Рикадагы Ирасу дигән вулканга менә аласың. Достым, алда безне әле бик кызыклы илләр көтә. Ә бүгенгә мин синең белән сау булашам. Хуш-хуш!